Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба койбір темалар турында. COVID-19 белән авыручылар санын үсүе, битлек режимы, вакцинация һәм ревакцинация. Мэрияда узган аппарат киңәшмәсендә Кабат шәһәрдәге эпидемиология хәл турында сөйләштеләр. Һәр почмакка күз салдылар. Ярчалыда балалар бакчаларын кабул итү дәвам итә. COVID-19 белән авыручылар санының үсүе, битлек режимы, вакцинация һәм ревакцинация. Мэрияда узган аппарат киңәшмәсендә Кабат шәһәрдәге эпидемиологик хәл турында сөйләштеләр. Толырак алдагы материалда. Ярчалыда пандемия вакытында 19325 лаборатория расланган COVID-19 очрагы теркәлгән. Саннар республика буенча уртача күрсәткечтән 11,8%-ка түбәнрәк. Узган атна белән чагыштырганда Ярчалыда авыручылар саны арткан. Шуңа бәйле рәвештә министрлар кабинетының хезмәт коллективларында битлек режимы буенча рекомендацияләр турында карары кабул ителде. Мы, конечно, больше нацелены на вопросы вакцинации и ревакцинации в трудовых коллективах, предприятиях, организациях и учреждениях. Поскольку вакцинация, как мы сами убедились в прошлые годы, дает более ощутимый эффект в плане уменьшения роста заболеваемости и, самое главное, в плане уменьшения рисков осложнения от заболевания новой коронавирусной инфекции. Поэтому мы считаем, что вакцинация и ревакцинация они должны быть актуализированы во всех трудовых коллективах. Шолда бір провизор госпиталь йогышлаулар хастаханасы эшли, анда беренче мөрәҗәгатьләр килә. Уровень обращений пока остается на стабильных значениях, но с колебаниями по дням недели. Временное инфекционное отделение в БСМП и второй больнице продолжает работать в штатном режиме. Средства индивидуальной защиты, лекарственные средства лечебных учреждений города имеются. Хәзерге вакытта Татарстанда коронавируска карата күмәк иммунитет дәрәҗәсе 9%-ка кадәр төшкән. Белгечләр искәртеп узганча, ул азрак булган саен авыру кабынып китү ихтималы да югарырак. Өстәвенә алда ОРВИ һәм грипп сезоны. Шуңа күрә табиблар вакцинация һәм ревакцинацияны хәзер үк узарга киңәш итә. COVID-19дан прививканы барлык өлкәннәр шифаханәләрендә, шулай ук шәһәрнең бер сәүдә үзәгендә ясатырга мөмкин. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстанда һәм Чаллыда эссе һава торган арада көн батышы яр буе табигать һөҗүменә эләкте. Кырымда көчле яңгырлар яуда, Ялтыда юллар, урамнар һәм җир асты кишүләрен су баскан. Евпаториядә шундый ук хәл, Симферопольдә елга буйларын су баскан. Хәзерге вакытта кисәтү игълан ителде. Фаразлар буенча яшьле яңгырлар, боз һәм көчле җил көтелә. Бу көннәрдә Кырым халкы һәм ял итүчеләр дә көчле җил, давыл шаһитләре булган. Социаль челтәрләрдәге хәбәрләр буенча, Улдын Узлов күле янәшәсендә узган. Ялтыда 94 мм явым-төшемнәр булган, бу 2 айлык норма. Яңгырлар шулай ук Нижегородский, Раздольнинск һәм Кара диңгез районнарында да булган. Хәзерге вакытта республикада шторм кисәтүе игълан ителгән. Рекомендуем не находиться во время дождя в подвальных и цокольных помещениях. Особое внимание обращаем на безопасность детей, а также людей пожилого возраста. При возникновении происшествий просим оперативно сообщать в нашу службу по телефонам 101 и 112. Шуңа да карамастан, Чаллы халкы ялларын кичектермәй. Әйтик, безнең коллегабыз яңалыкларны алып баручы Елена Камалова хәзер Кырымда. Аның сүзләренә караганда, хәзерге вакытта анда кояшлы һава торышы, яңгырлар юк. Небольшой ветерок есть, лужи, непогоды. В принципе, все чисто, спокойно, ни о чем таком даже не слышали. Поэтому планируем отдыхать. Солнце, людей отдыхающих много. Думаю, что никаких проблем нет и можно спокойно сюда приезжать. Туроператорлар билгеләп үткәнчә, хәзерге вакытта Кырым кунакханәләрендә буш урыннар табу мөмкин түгел диярлек. Һава торышы начар булу сәбәпле юлламаларны беркем дә кире кайтармады дип хәбәр итәләр турагентлар. В Крыму, в Симферополе у нас аэропорт закрытый. Туристы могут попасть туда только наземным транспортом. Обычно туристы выбирают либо едут они самостоятельно на машине, либо на поезде. Но направление также остается актуальным. В Крыме отдыхали у нас туристы, никаких жалоб не было, все тихо, спокойно. Но в этом году, конечно же, Краснодарский край и Крым, он переполнен.
Һава торышынан шулай ук Кырым, Сочи һәм Краснодарда зыян күрә. Тик онда да чаллы туристлары бик теләп китә. Шәһәр халкы шулай ук Төркиягә, Гарәп әмерлекләренә, Мисыр, Калининград, Дагыстан һәм Абхазиягә актив бара. Шулай ук автошәһәрдә яшәүчеләр бәрхет сезонына да юлламаларны бронлый. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Һәр почмакка күз салдылар. Яршалыда балалар бакчаларын кабул итү дәвам итә. Аеруча зур игътибар ике юнәлеш уңайлылык һәм куркынычсызлык мәсьәләләренә бирелә. Биналарда терроризмга каршы һәм янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәлергә тиеш һәм башка бик күп таләпләр. Теманы хезмәттәшебез дәвам итәчәк. Ул комиссия белән бергә Буратино балалар бакчасында булды. Вот все сосет, все вытяжка работает. Башка җиһазларда төзек хәлдә, шелтәләр юк. Буратино балалар бакчасы хезмәткәрләре җиңел сулый ала. Ревизорлар азык-төлек блогының торышыннан канәгать калды. Проверили наше оборудование, оснащение, диэлектрические коврики, посуду, инвентарь. Все понравилось, сказали, молодцы, отлично. Тикшерүчеләр азык-төлек блогында булганда икенчеләре медицина пунктын карады. Өченчеләрен кабинетларның торышы һәм аларны җиһазлау кызыксындырды. Менә мәсәлән, бу 3нче төркем әзерлек төркеме. Биредә уеннарга гына түгел, укуга да басым ясалырга тиеш. Балалар бакчаларында шулай ук үз пособиеләрендә уйлап табалар. Картон, пуговицы, любой родитель даже может это сделать у себя дома. Далее карточка складывается вот в такой конвертик, и ребенок на ощупь может определить, сколько бусин спряталось в данном конвертике. Әмма махсус комиссия терроризмга каршы куркынычсызлык системасын тикшерүгә, шулай ук бинаның техник һәм санитар торышына аерым игътибар бирә. В этом году у нас появились новые требования. Это обязательное наличие пандуса, это наличие электронных звонков и обязательно наличие работника частного охранного предприятия. В этом году тоже за счет бюджета города установили домофоны, видеодомофоны, электронные замки на ворота. Әлегә комиссия булган барлык балалар бакчалары да тикшерүне уңышлы узган, ә иртәгә кабул итүнең соңгы көне. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яршалыда җәй белән хушлаштылар. Озату бик күңелле һәм чын бәйрәм узды. Күңел радиосы Чаллы ТВ телерадио компаниясе белән берлектә күңел пати үткәрде. Татарстан һәм Башкортстанның иң яхшы артистлары чыгышлары, дискотека һәм спонсорлардан бүләкләр. Чара ничек үтте? Безнең сюжетта. Иртән кызынырга йөрсәләр, кичләрен дәртле биюләргә кушылырга кирәк. Сандали пляжы кабат татар эстрадасын яратучыларны җыйды. Басып карап тору гына һич мөмкин түгел иде. Чөнки күңел пати һәр вакыт якты һәм күңелле вакыйга. Бик ошый, мондый дискотекалар күбрәк булсын иде. Миңа бу кичә бик ошый, чөнки организаторлар бик яхшы әзерләнгәннәр. Җырчылар бик әйбәт җырлыйлар. Зур рәхмәт сезгә. Бик ошый, шундый күңелле. Бигрәк күбрәк булсын иде мондый дискотекалар. Артистлар үзләре дә уңай эмоциялар алдылар. Чаллы, бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, минем белән җырлаган өчен. Менә сәхнәдә ничә тапкыр җырласам да минем тагын җырлыйсы килә, чөнки сез шундый шәп, шундый ут. Чаллы, сез просто лучшие. Күңел радиосын шын күңелебездән шушындый матур бәйрәм белән котлыйбыз. Елдан-ел яңа матур проектлар белән безне сөендереп торалар. Без инде күңел радиосына бары тик яңадан-яңа күп тыңлаучылар телибез. Чын-чынлап кайнар дискотека спонсорлар ярдәменнән башка гына үтмәде. Менә алар: Добролюбов исемендәге Түбән Новгород дәүләт лингвистика университеты, Тула компаниясе, сезнең доктор медицина үзәге, Автопрогресс автосалоны, Rustix Detailing автомойкасы, Open City рестораны. Яршалылар әлеге чараны бик яратып алдылар һәм без бүген ниһаять җәйгә нокта куябыз һәм янәдән үзебезнең дусларыбыз белән, шәһәрдәшләребез белән Сандали пляж клубына җыелдык. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә һәр барчаларына да безнең белән бергә булганнары өчен. Башкача була да алмый, чөнки күңел пати Чаллы шикләреннән генә инде чыкты. Дискотекага инде бөтен республикадан киләләр. Бу
Бу сізге ешіткіресі сұңғы мәғліметі біз еді. Мен Лилия Гатин сіздің білен сау болашам. Ихтибарыңыз үшін рахмет. Кабинет женского и мужского здоровья. Узкие специалисты, УЗИ, ЭКГ, Холтер. Процедурный кабинет, все виды анализов. Ваш доктор. 910 322.